Сәлем, безнең беренче хәбәр Яндекска бәйле. Яндекс тавышлы хәбәрләргә расшифровка ясый торган мессенджер эшләтеп җибәргән. Әлеге мессенджер ярдәмендә төрле тематик каналлар оештырырга, аудио һәм видео элемтә аша хәбәргә керергә була һәм әлбәттә инде әлеге мессенджерның иң шәп үзенчәлекле функционалы ул тавышлы хәбәрләргә расшифровка ясау мөмкинлеге. Бу инде иң беренче чиратта голосовой ходларны тыңларга яратмаучы кешеләр өчен, чөнки бик күпләр голосовой сообщение җибәрергә яратсалар да, әлеге голосовойларны тыңларга яратмаучылар алардан да күбрәк. Дәүләт Думасында домашнее насилиегә каршы көрәш чараларын арттырырга тәкъдим итәләр. Яңа законопроект авторлары әйтүенчә, соңгы бер айда домашнее насилие белән очрашкан кешеләр саны, ягъни полициягә мөрәҗәгать итүчеләр саны 24%-ка арткан. Бу коточкыч зур сан һәм шуңа бәйле нәрсә тәкъдим итә Дәүләт Думасы? Иң беренче чиратта әлеге катлаулы хәлдә калган кешеләр өчен координацион үзәкләр булдыру, домашнее насилие корбаннары булган кешеләр өчен тору урыннары санын арттыру һәм бу максат өчен отель һәм кунакханәләрне куллану һәм полиция хезмәткәрләренә мондый төр мөрәҗәгатьләргә ашыгыч рәвештә реакция белдерү һәм игътибарсыз калдырмау. Ниһаять, бу ситуацияны бездә дә күреп аңлап алдылар һәм мондый ситуациялар кимесен иде дип өметләнәбез. Мәскәүдә бер сукбайга, бомжга дип әйтик инде, штраф сукканнар изоляция режимын бузган өчен. Һәм мин ни эшләргә тиеш, минем бит торыр урыным юк дигән сорауга полиция хезмәткәрләре: "Монсы инде безнең эш түгел, син үзеңә торыр урын табарга тиеш" дип җавап кайтарганнар. Бу бик катлаулы һәм четерекле мәсьәлә, чөнки изоляция режимы керттеләр, ниндидер штрафлар уйлап чыгардылар, торыр урыны булмаган кешеләргә нишләргә? Алар өчен бернинди үзәкләр булдырылмаган, аларга дәүләт тарафыннан бернинди ярдәм юк һәм булган ярдәм дә аерым кешеләр тарафыннан үз теләкләре, үз көчләре белән генә башкарыла. Һәм монда иң беренче чиратта башта уйланылсын иде, ул кешеләргә шартлар булдырылсын иде бу вакытны үткәреп җибәрер өчен, аннары инде ниндидер чаралар һәм штрафлар уйлап чыгарырга була. Шәп түгел кыскасы. Алтайдагы берничә авылда интернет булмау сәбәпле укучылар дистанцион укуга күчә алмаганнар һәм шуңа бәйле әлеге мәктәпләрдәге укытучылар шундый бер система уйлап тапканнар. Әлеге система буенча укытучылар иешләрен авыл кибетендәге тартмага салып китәләр һәм әти-әниләр әлеге иешләрен алып кайтып, балалар белән эшләп, дәфтәрләрне кире шул тартмага илтеп салалар һәм шул рәвешле уку-укыту процессы бара. Әлбәттә, Россиянең күп почмакларында интернет кына түгел, су һәм газ кермәгәнен шиксез узак сөйләп зарланырга була. Без моны барыбыз да беләбез, әмма минем монда шундый соклану уянды әлеге мәктәп укучыларына һәм укытучыларына шиксез белем бирергә теләү һәм белем алырга теләү. Бу бик милы. Спорт киемнәре һәм товарлары кибете Decathlon үзенең су астында йөзү өчен кулланыла торган масканы бераз үзгәртеп, медицина хезмәткәрләренә яраклаштырып, 6000-нән артык масканы 250 медицина берләшмәсенә тараткан. Бу идея ничек барлыкка килгән? Decathlon хезмәткәрләре, әлеге компания соңгы бер айда изоляция вакытында әлеге масканы сатып алучылар саны артуына игътибар итә һәм алар бер табиб белән элемтәгә чыгып, аның белән әлеге масканы бераз үзгәртәләр, медицина хезмәткәрләренә яраклаштыралар һәм шул рәвешле алар инде 6000-нән артык масканы медицина хезмәткәрләренә тараталар. Һәм мондый катлаулы чорда кем ничек булдыра, шулай ярдәм итә. Бу бик сөендерә. Шуның белән шул, һәм 26 апрель көнне Мин татарча сөйләшәм акциясе беренче тапкыр онлайн форматта узачак. Кайда карарга була? Мин татарча сөйләшәмнең ВКонтакте төркемендә, Татар форумның Facebook төркемендә һәм TeamTV каналының YouTube каналында. Кайчан? 26 апрель көнне көндезге сәгать 2-дән кичке сәгать 8-гә кадәр. Шуның белән шул, сау булыгыз. Кстати, мин анда алып баручы булачакмын.